Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Яңа эш атнасын күтәренке кәеф белән үз алдыбызга яңа максатлар куеп башлык дигән теләктә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме тапшыруыбызны хәерле сәгатьтә башлыйбыз. Бүген 18 октябрь, дүшәмбе, көннең истәлекле вакыйгаларына бергәләп күзәтү ясыйк. 18 октябрь бөтен дөнья кәнфит көне. Татлы ризыкны яратучылар һәм кәнфит җитештерүчеләрнең иң яраткан бәйрәме. Кәнфит борынгы Мисыр чорында ук барлыкка килгән. Гарәп һәм көнчыгыш тәмтымнары иң тәмлесе булып санала. Нәкъ менә гарәпләр кәнфит әзерләүдә беренчеләрдән булып шикәр куллана башлаганнар. Бәйрәм уңаеннан шоколадлы кәнфит ашап, кәефегезне күтәрегез. Шулай ук бүген галстук кияргә яратучылар галстук көнен билгеләп үтә. Әлегә бу бәйрәм рәсми статуска ия түгел, әмма галстук сөючеләр аның популярлыгын арттыра. Галстук модага француз короле Людовик 13 тарафыннан кертелә. Нәрсә булды? Күрәсең бит. Һаман киме тышкан күше. Билгеле бу ниндидер бер дошман эше. Бер ел үтми, юкка чыккан 500 тышкан. Кая булган? Әйтерсеңлә, үләт суккан. Кемдер безгә бер хәл ясый бәрәзәдә. Безгә дә тимәгә ебрәр бәлә. Бер дәшик юк. Мырау нидер куйган хәйлә. Бу хәйләгә каршы без дә хәйлә кырыйк әйдә. Хәйлә. Хәйлә. Уйла. Пи. Давай. Пи. Селен биреп каршысыннан үткән чакта. Беребез барып алдан башлап, беребез арттан. Сез булдырасыз бүген бездә менә шушындый тышкан балалары данлыклы Мырау Батыр спектакле беренче тапкыр сәхнәдә яңа тамашаны 29-30 октябрьдә карарга мөмкин. Бүген иртәбезне бизәп тышкан рольләрен башкаручылар Татарстанның халык артисты Рәмзия Фәйзуллина һәм Татарстанның атказанган артисты Миләүшә Фәйзрахманова. Исәнмесез? Хәерле көн. Хәерле көн. Бик шатбыз сезне күрергә. Менә без инде әйтеп киттек, чынлап та Мырау Батыр спектакле бу инде безнең данлыклы спектаклебез бит инде беренче тапкыр сәхнәдә куела. Менә гыйнвар аенда узган матбугат очрашуында режиссер һәм инде сезнең сәнгать җитәкчегез Илгиз Зәйниев Мырау Батырны сәхнәләштерәсем килә. Әлегә аны театрда күрсәткәннәре юк дигән иде. Чынлап та хәзерге заманда чит ил мультфильмнарын карап үскән балаларны шаккаттыру бик авыр. Менә шушы бәрәзә песие тарихын безнең балалар аңларлар бикән соң? Аңлый инде безнең художество җитәкчебез Илгиз Газинурович бит инде кешене шаккаттыра белә. Аңардагы фантазия, аңардагы илһам, ул аның һәрбер спектакле бер-берсенә ошамаган, аерылып тора. Инде Мырау Батырга килгәндә, әлбәттә, Мырау Батырда бит инде батырлык, тугрылык, хәйләкәрлек, яхшылык һәр вакыт яманлыкны җиңә дигән тема име, ул бит бүгенге көндә дә актуаль, популяр. Балаларны нәрсәсе белән шаккаттырырга була инде бу Мырау Батыр белән. Бу спектакльдә безнең төрле система курчаклары. Монда маскаларда, монда артистлар үзләре дә уйный. Менә шушындый перчаточный, тростевой курчаклар, планшет табар әле. Менә бөтен система әйдә Миләүшә сөйлә. Бөтен система курчаклар бар. Бездә хәзер урак өсте дияргә була. Бик кызу эшләр башланды. Менә цехларда курчаклар эшләнелә. Аннан соң декорациялар, төгү цехларында безгә матур костюмнар тегәләр. Бездә инде зур көч белән без репетициялар ясыйбыз. Көне-төн эшлибез. Менә сез әйттегез, курчак ясыйлар дип, менә бездә бик эксклюзив дип әйтергә кирәк видео язма бар. Әйдәгез шуны карап китик әле. Ничек итеп әлегә курчаклар ясала икән?
Менә шундай кызыклы процесс дип әйтергә кирәк. Менә әлеге видеода безнең инде яраткан телеспектакле безнең көе алынган. Хәтерлибез инде барыбыз да, менә без 90-нчы еллар балалары. Без инде рәхәтләнеп шушы Морау Батыр телеспектаклен карап үскән балалар. Һәм инде мин 100% әйтә алам, менә безнең шушы чор балалары бит инде хәзер үзләре әтияниләр. Һәм инде алар үзләренең балаларын шушы сезнең инде яңартылган дип әйтик инде спектакльгә һичшиксез алып килерләр. Үзенчәлекләре турында сөйләшеп китәсе килә. Менә безнең спектакльнең көен икенче композитор яза. Аны Миләүшә Хәйруллина. Рәссамы инде үзебездә эшли торган үзебезнең художник Екатерина Спиридонова. И сәхнәгә куя режиссер инде үзебезнең сәнгать җитәкчебез Илгиз Зәйниев. Менә бу Миләүшә Хәйруллина турында бер-ике сүз әйтәсем киләме? Ул безнең театрыбызга икенче спектакльгә музыка яза. Менә аның музыкасын тыңлагач, ниме, ул шуның кадәр шәхес име, ул пьесаны укып чыкканнан соң, ул уже нинди геройга, нинди музыка кирәген, нинди картинага, нинди музыка кирәген бик прямо интуитивно якын иттереп аңлый. Менә безгә җибәрә ул җырларны, ниме? Ул җырларны язмыйча, кемнең кайсы геройныкы, кайсы картинаныкен белмичә, музыканы тыңлап, аның музыкасын аңларга була. Менә ул шуның кадәр талантлы шәхес. Мин бу Миләүшәгә уңышлар телим. Беренчесе, соңгысы, икенчесе булмасын. Безгә музыкалар язып торыгыз. Рәхмәт сезгә. Шушы тышкан рольләрне башкарачаксызмы? Әллә инде тагында башка рольләрдә башкарачаксызмы әлеге спектакльдә? Мин, ягъни мәсәлән, тышкан ролен һәм куян ролен башкарам. Ә мин менә бу Көсем һәм Гөләби. Менә хәзер инде без бик күп сөйләдек әлеге спектакль турында, һәм инде тамашачыларыбызда да кызыксыну уятканбыздыр дип уйлыйм. Һәм инде әлбәттә безгә Әкият Курчак театры килгәндә бер вакытта да буш кул белән килми. Безнең чакыру билеты бар 29 октябрь көнне әлеге спектакльнең премьерасына. Ләкин әлеге чакыру кәгазен алу өчен әлбәттә инде сезгә сорауга җавап бирергә кирәк. Ә нинди сорау икән ул? Нәки Сәнбәт Мораубай әкиятен ничәнче елда язган? Менә шулай. Бик җиңел һәм шул ук вакытта бераз уйландыра торган сорау. Әгәр дә сез әлеге сорауга җавапны беләсез икән, безнең редакция номерына шалтыратыгыз 554-30-51. Көтеп калабыз. 29, 30, 11дә һәм 1дә. Әйе, барлык тамашачыларыбызны көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Чынлап та инде әлеге спектакльгә без дә килербез. Хөрмәтле тамашачылар, без алдагы минутларда Татар дәүләт филармониясе залына күчәбез. Татарстанның халык артисты Раил Садриев үзенең гомер бәйрәмендә башкалабыз Казанда зур тамаша оештырды. Бәйрәм мизгелләре хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов репортажында. Раил Садриев бәйрәме ул һәр вакыт театр, дуслар, шигърият, җыр бию, бигрәк тә уен, көлке, юмор, сатира, гомумән тамашачы бәйрәме. Һәм шушы уңайдан тамашачылардан, дусларыннан, коллегаларыннан бер сорауга җавап эзләдек. Сезнең өчен Раил Садри кем ул? Һәм менә шундый җаваплар алдык. Бик тә кеше, кая куйса шунда эшли торган кеше. Сез әле аны белмисез. Ни дисәң дә аз кебек. Зур җитәкче, олы артист, әти, ир һәм ут егет. Раил абый минем өчен ул ир кеше нинди булырга тиеш, шундый идеал минем өчен. Ул бик кырыс кеше һәм ул бик дөрес кеше. Ул чын җитәкче, чын кеше, һәм инде ул булганда без бер кайчан да курыкмыйбыз. Ул безгә әти шикелле инде, икенче әти. Безне һәр вакыт өндәп баручы, алып баручы. Раил Садриев булмаса, бу ада театр булмый. Раил Садриев булмаса, гомумән эстрадада шундый зур шәхес булмый. Раил Садриев булмаса, яшьләрне, төрле режиссерларны, артистларны берләштерү булмый. Татар милләтен, татар әдәбиятын, татар сәнгатен, татар театрын менә дөньяга танытуда зур эш башкара Раил. Бу аның дәүләт театры буларак беренче спектакле, Ләбиб Юранның спектакле булды. Шуның белән дәүләт статус алгач шуны куйды. Тырымбайда туганнар, алар шундый булырга тиеш. Беләсеңме? Алар менә мин Раилдагы энергияне күреп, аңарга карап мин сокланам. Ул бер кайчан да тик тормый.
қоя барсаң алардың афишасы, қоя барсаң Раил Садриев, оның жетішмеген жері жоқ. Шуңа көре Құдайым Аллақайым, Алла ярдәм берсін аңарға. Чүнки театрны барлап, күзаллап, Әйланың һәр вакытта да бүтін яғын қойғыртып тұрушы бірден бір кіші, менің башқа театрлар күннеше тұрғандар, мұндай кіші, міне шушындай директор болса иде деп ойлай тұрғандар, тілей тұрғандар. Hürmetli юбилярыбыз, бүгін студиябыз қонағы Исәм, сіз Раил әфәнде, хәлләрегез ничек? Аллаға шүкір, өзіңіздің ничек? Әйбәт, Аллаға шүкір. Татарстан дәүләт телевидениесі һәм инде әлбәттә барлык тамашачыларыбыз исеменнән сезне чын күңелебездән юбилейгыз белән котлыйбыз. Салават, кеше юбилей кешесі, мен юбилей кешесін еткенде енді, мен де юбилей 55 яш, мен зәкиш. Мен де 55 яш юбилейіне ішкене кіші өткереді. Өткергенде қатырлеймін де, бір сәтте Рашид Сабиров, екіншісі Жәвет Шакиров, үшіншісі сен боласың деп мен айтып. 55 бүтін ол қатын қыз юбилейіне саған өткеріп тұруға. Мен зәкиш, өзіңнің бұл дүнияда барлығын ескертір үшін, мендер бір шара керек. Әлбәтте. Мен анардан ғана түгілі, мен бик қонақ сүйіпшен кіші, қонақ жер қаратам, күштен әшлер ясарға, аралашырға. Шуға көре мен юбилей ол бір сәбәп кіне. Халық белән очрашу өчен әйтелә. Халық белән очрашу, дусларны җыю, ул менә шундый чара. Гомумән, Раил әфәнде, менә сезнең кебекләр бу дөньяга бик аз туалардыр ул мөгаен. Чөнки менә туган җирегездә калып, гади район театрын бар дөньяга танылырлык иткән, шул кадәр зур хезмәт башкарган шәхес бит сез. Һәм бар тормышыгызны сез театрга багышлагансыз. Менә тормыш көндәлегенә 2-5лек куйганда нинди хисләр кичерәсез? Бір интервьюңызда әйткән идегез, менә шушы көннәрдә мин яши башладым дип. Менә бу чынлап та шундый хисләр кичерәсезме сез? Мин гомумән ул теге яшь буенча бер нәрсә әйтә алмыйм тегелгенә, чөнки мин ул яшьне сизмим. Мин бүтәнчәрәк сизәм. Мин әсәрләр нинди яшьтә син үзеңне сизәсең. Бер 30-лар тирәсендә дип уйлыйм. Конкретнерак әйтәм, 55 бит шундый заманда яшибез. Тиз ашыйбыз, тиз йөрибез, тиз эшлибез. Гомумән тизлектә яшибез шундай. Көн үтә сизелми дә китә. Чөнки җир шарында нинди шундый процесслар бара, тизләнеш процесслары. Ул галимнәр әйтүенчә 94 елдан башланган. Менә соңгы шушы тизләнеш суткасында менә бер тәүлектә 24 сәгать бит ул физик күрсәткеч, биологик күрсәткеч, биологик сәгать. Ул 15-14 сәгать. Чөнки шуңа күрә без өлгермибез, йоклабыз туймый. Анда барабыз тиз кичерешләр истә калмый. Менә минем кичерешләр бик күп. Берсе теге Боркот, Чечняда булды. Чечняда, аннан Новосибирск, Мәскәүдә булды, Чечняда. Әлбәттә Дагестанга кердек. Дербент, анарха Касида. Менә üstüne o bilmiyorum, belki benim bile şundadır o. No, tizleniş, big tizleniş benim için, bana şu tizlikte yaşayıp kutkarıdır belki benim köpeklerini, belki yaş tutadır. O benim şu asizmi bir bizim yaşlar. Ben nedir enerji bir tutadır. Nedir tizlik bilen birge baram ben. Her vakit şulay bulsun imihime. Менә кайсы өлкән алып карасаң, чынлап та бу җире ул шул кадәр талантлы шәхесләрне бүләк иткән. Һәм инде бу театры дигәндә Раил Садриевны театрдан башка күз алдына китереп булмый, һәм инде Раил Садриевны бу театрынан башка күз алдына китереп булмый. Менә яңа театр сезоны башланып китте. Нинди уңышлар белән кирдегез әлеге театраль сезонга? Кайтып та кергән юк, 12 фестивальдә булдык. Менә ел дәвамында тагы икесенә барасы бар. Берсе Вольск шәһәрендә, берсе Мичурин шәһәрендә, Тамбов өлкәсендә. Гомумән артистлар Аллаһына рәхмәт яусын, түземлек мин инде ярар, мин түзәм. Алар миңа түзәләр. Аннан соң шушы ритмга күнделәр. Бундай ритмда сирәк коллективлар яшидер. Ул бит ритмны тотар өчен эшкә дисциплина кирәк, тәртип кирәк. Тәртиптә булырга тиеш, ниндидер алган тылышта булырга тиеш, ниндидер мотивация булырга тиеш, максат. Менә максат булырга тиеш шунда. Мин әйткәнем бар инде, сезгә каналга да әйттем, шикелле интервьюда киләчәккә бик каталырак килә күренә. Ошолондойрак дип инде. Киләчәктә адәм баласының аның менә шушы төшенкелеккә бирелүдән коткару ул халәттән чыгарга кирәк булачак. Менә бик депрессив вакытында Чарли Чаплин килеп чыккан бит инде. Чарли Чаплин шул Америкадагы бик депрессив вакытында Америка дәүләте халыкка кирәк биргән, кирәк булса, синең ашарыңа бар бер тарикә яш,
сәнгатьне, киноны финансирование туктатмаган. Шуннан менә бүген Голливуд сезнең идәдә, минем идәдә, гомумән бөтен экраннарда турган Голливуд кинолары белән шушы дөрес юнәлеш алган үз вакытында. Менә бүген дә минем уемча безнең сәнгать, безнең мәдәният гомумән эшләргә тиеш шушы düşünkülükten çağırıyor indi. Onun için yandan перезагрузка дип инде бүтән төрле спектакль уйлай кирәк. Бүгенгә актуаль булган, бүген кешенең халәтенә туры килә торган. Без сезне нәкъ шундый саулы фикерләрегез өчен бик хөрмәт итәбез, Раил әфәнде. Һәм чынлап та менә шушы туган көн уңаеннан дип әйтик инде, шу 55 ел гомерне бит инде сез үткәнсез, сезнең тормыш фәлсәфәгезне ишетәсебез килә. Менә шул мин көндәлек ашып барам үзем өчен. Мин хәзер бер бәлкем бүтән кешеләрне шаккатырлык бер фикер әйтәм. Мин аны күптән түгел бер җирдә укып алдым иде. Ул шул хәләттән килә минем халәт белән. Анда бер нәрсәләр син Аллага ышанасыңмы? Тегедә юк. Ничек инде? Мин сине иң дини кеше дип уйлыйм. Мин иң дини кеше. Мин Аллага ышанмыйм. Мин аны беләм дип әйтте. Чөнки Худайны белү, ул син аның кануннары белән тәңгәл килеп, ул син Худайның бер өлеше. Менә шуның баса кирәк. Без Худайның бер өлеше. Көндәлек дәвамында, шул үтләрдә, мәшәлләрдә, гомумән кешелек дөньясында без бит без генә дип йөрибез дөньяда. Без генә, бездән башка бер нәрсә юк, шуңа күрә без бүтән нәрсәне менә шундый потребительские отношения, кулланучы кебек кенә йөрибез. Бу дөньяда бер көнне мин кирәгән килеш китеп барабыз. Минем девиз ничек? Менә ник килгән, ник бирелгән, бу тормыш һәм ник китәбез бер көн. Китә торган көн. Билгеле булмаса да ул барып китәргә кирәк булачак. Бөтенебезгә. Бу шушы һәр бүтән көндәлек кешеләрне сатабыз, бусы киткән, тегесе киткән, берсен җирләп кайтабыз икенче. Шунда да кешене бу битендә кешегә күрсәткеч Ходай тарафыннан бирелгән күрсәткечләр. Әлбәттә, адәм баласы үз вакытында китә барса да. Но бүтән калганнар өчен ник сеңәл булды, ник бу авыру килеп чыкса әле. Ник бу кеше кинәт кенә бу дөньядан китеп барды. Ул үзен үзгәртергә тиеш һәм менә шушы үзгәртүләр кешелек дөньясында үзгәртәчәк. Мин үзем яшәгән җир, минем девиз шундый. Дөньяны үзгәртергә кирәкми. Үзеңне үзгәртергә кирәк. Син үзгәрсәң, синең янындагы дөнья үзгәрә башлый. Синең янда син уйлаган дус дигән кешеләр дошман кебек күренә башлар, китеп баралар синең орбитадан. Син әйтәсең, шундый якын дус син. Аннан соң беләсең, алай дуста булмаган. Ул синең тормышта кирәк түгел кеше. Бүтән кешеләр тартыла. Бүтән яктыра кешеләр. Менә шулай. Искиткеч фикерләр, Раил әфәнде, менә чынлап та шул кадәр уйландыра торган итеп сөйлисез. Һәм инде әлбәттә безнең тамашачыларыбыз сезне сәхнәдә күрергә тели һәм шушы мизгелләрдә әйдәгез әле сезнең сәхнәдә чыгышыгызны карап китик. Һәм инде әлбәттә бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт. Сез әле мине белмисез. Ә мин сезләрне беләм. Бу сәхнә минем язмышым. Мин монда туам, үләм. Сез әле мине белмисез. Мин сезсез яши алмыйм. Иҗатым белән сөртәм мин милләтемнең күз яшын. Сез әле мине белмисез. Җаным уй белән тулган. Тик белегез, һәр бер мишәр, һәр татар миңа туган. Кешенең күңелен җылыту, яшәү дәрте белән канатландыру өчен ни бары бер ягымлы сүз җитә. Күңел эретерлек сүзләр, ширдән терелтерлек сүзләр бар. Гомер буе йөрәк төрләрендә саклап йөртерлек сүзләр бар. Бер-беребезгә игътибарлы булып, матур сүзләрне ешрак әйтик дигән теләктә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.